Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Президент хәрби әзерлекне күзәтте. Новое рождение нового самолета. Владимир Путинның Казан авиация заводына визиты хакында Гөлнәс Сайфетдинова. Күл урынына шүплек оясы. Мин һаман аптырыйм. Нишләп бу мусорны бер кеше дә җыймый? Ни өчен Казанның Марина күле ташланды хәлгә җиткән? Айза Шаймарданов. Кыйыну сезонын бер ай алдан ачтылар. Боимся, но жарко. Казан пляжлары кыйыну сезонына ни дәрәҗәдә әзер? Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Чистойда тарих һәйкәлен җимергәннәр. Федеральным законодательством снос объекта категорически запрещен. Константин Федин йорты кемгә комачаулаган? Фәризә Мәҗитова репортажы. Бүген Казанга Владимир Путин килде. Бу бер көнлек кенә кыска сәфәр иде. Аны самолеттан Рөстәм Миңнеханов каршы алды. Моннан алар Казанның Горбунов исемендәге авиация заводына юл тоттылар. Предприятие җитештерә торган очкычларны карадылар. Алар арасында быел хәрбиләргә тапшырачаклары да бар. Шулай да төп игътибар Ту-160 самолетына. Владимир Путин тагын берничә самолетка яңа контракт булачагын да инкар итмәде. Бір ел элек Владимир Путин Казан авиация заводында булган иде. Модернизацияга юнәлеш бирелде. Бүген президент эш барышы белән танышырга килде. Владимир Путин цехларда үзе йөри, яңа металл эшкәртү станокларын карый. Эретеп ябыштыру цехында Владимир Путинга Ту-160 самолеты өчен эшләнгән үзәк балкаларны күрсәттеләр. Алар электрон нурлы эретеп ябыштыру технологиясе буенча эшләнгән. Это возобновленная технология электронно-лучевой сварки и вакуумного отжига. И изготовлены за прошедший год две полубалки, которые потом превратятся в центральную балку первого создаваемого, наверное, самолета Ту-160. Узган ел завод һәм Россия оборона министрлыгы арасында килешү имзаланды. Биредә 10 Ту-160 самолетын җыю бурычы куелды. Ту-160 дөньядагы иң зур һәм егәрле самолетларның берсе. Хәзер заводта 3 шундый очкыч модернизация уза. Тышкы яктан алар үзгәреш кичерми, әмма эчке яктан тулысынча яңартыла. Радиоҗиһазлар, навигация системасы һәм коралландыру заманча булачак. Эш бүгенгә план буенча бара. Бұл самолетта біз хәзер проводалар үткәрәбез самолет буенча. Бүтәннәрендә, кайсыларында проводаларны показ үтәбез, кайсылары хәзер доработка каркаста тора. Владимир Путин заводта эшчеләр белән дә аралашты. Очкычларга заказны арттыру мөмкинлеге дә карала. На 10 машин мы подписали контракт в прошлом году, в начале прошлого года. Еще 10 будет модернизироваться, Ту-160, и может быть даже увеличено это количество. Сейчас мы с министром обороны разговаривали, с учетом того, что фактически Ту-160 становится совсем новая машина с огромными нужными для Министерства обороны возможностями. Гөлнәс Сайфетдинова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бу көннең иртәсе Татарстанда моңарчы булмаган хәлдән башланды. Казан гимназияләренең берсендә укучы малай класска пистолет һәм пычак белән килә. Аны бер сагать эчендә тоткарлыйлар, беркемгә дә зыян салынмый. Бүген көн дәвамында аның белән тикшерүчеләр эш алып барды. Җинаять эше кузгатыла. Яшүсмер ни өчен бу адымга барган һәм аңа хәзер нәрсә яный? Айза Шаймарданов белеште. Менә ул пневматик пистолет һәм пычак нахшушы корал белән 10нчы сыйныф укучысы бүген классташларын куркыта. Бу хәл урыс әдәбияты дәресендә булган. Класска кергәч ул укытучы урынына утыра һәм корал чыгара. Бер кыз әнисенә шушы хәл турында СМС хәбәр җибәрә. В 11:40 11 сәгать 40 минутта укучы кулга алынды. Беркемгә дә зыян килмәде. Классташларын тоткын итеп тоткан дигән версия чынлыкка туры килмәде. Ул бернинди таләп тә куймаган. Бүген көне буе Казанның 7нче мәктәбендә полиция һәм тикшерү комитеты хезмәткәрләре эшләде. Пистолет алып килгән бала белән хукук саклаучылары сөйләшә. Малайга 17 яшь, тәртипле гаиләдән диләр. Әти-әнисе бер кайчан да хөкем ителмәгән, үзе дә тәртип бузучылардан түгел. Никогда не было. Эта школа вообще супер. Так что нет. Никаких предпосылок. А ваш ребенок старшеклассник или? Младший класс. Я вот вообще только что, можно сказать, знала с другой мамой. А что говорят вообще, хотя бы по слухам? Никто ничего не знает.
По данному факту Следственным органом Следственного комитета Российской Федерации по Республике Татарстан Тикшеру комитеты җинаять эше ачты. Хәзер бөтен нечкәлекләрен өйрәнү эше бара. Мәктәп куркынычсызлыгына җаваплы җитәкчеләргә хокукый бәя биреләчәк. Бу хәл турында шунда ук Рөстәм Миңнехановка хәбәр ителә. Ул җаваплы министрлыкларга аның асылларын өйрәнергә куша. Хәзер бу эш белән Татарстанның бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле Гүзәл Удачина шөгыльләнә. Бала белән психологлар сөйләшәчәк. Соңрак бу хәлне Россия премьер-министры Дмитрий Медведев та шәрехләде. Моны гап-гади тәртипсезлек диде ул. Безгә мәктәпкә керү куркынычсызлыкны саклау таләпләрен кабат карарга кирәк. Әгәр бернинди проблемасыз мәктәпкә үтә алалар икән, димәк, нәрсәдер эшләми. Казанның 7-нче гимназиясе Россия герое Алексей Козин исемен йөртә. Ул Казанның иң яхшы 10 мәктәбе һәм Россиянең 200 мәктәбе исемлегенә кергән. Айза Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Төне буе һәм көн дәвамында бүген Түбән Каманың Шүпчар полигонында килеп чыккан янгынны сүндерәләр. Ургып чыккан ялкын бөтен күкне каплаган кап-кара төтен, шартлаулар да яңгырый. Ут каты көнкүреш калдыклары полигонында чыга. Берничә сагать эчендә ул 600 квадрат метрга тарала. Аны авыр техника ярдәмендә туфрак белән каплап сүндерергә тырышалар. Росприроднадзор чүплектә ут чыгу куркынычы турында аның җитәкчелеген берничә тапкыр кисәткән, әмма нәтиҗәсез диләр. Вон же видно ужас какой-то. Главное еще на город дымит. По официальным данным, по данным МЧС, Шүплек үзеннән үзе янып киткән, әмма бу хәлне булдырмый калу мөмкинлеге бар иде. Җитәкчелек аны үз вакытында тыгызлап торырга тиеш. Моны үтәмиләр. Полигонда даими рәвештә экологик таләпләр бозылган. Хәзер табигатькә китерелгән зыянны исәпләргә кирәк. Күл урынына Шүплек оясы Казанның Марияны күле ташланды хәлдә утыргычлары яннары шүп белән тулган, суда да көнкүреш калдыклары. Халык сөйләвенчә Марияны күлен инде бер ай чистартканнары юк, ә шүп шары 2 атна чыгарылмый. Хакимияткә мөрәҗәгать итүдә файда бирмәгән. Ни өчен? Айзат Шаймарданов. Менә мин һаман аптырыйм. Нишләп бу мусорны бер кеше дә җыймый? Резида Гайнетдинова шушы күл янында гына тора, монда күрше йортларда яшәүчеләр генә түгел, шәһәрнең төрле якларыннан киләләр ди. Бу бит экопарк. Природоохранная зона. Бу бөтен урында шулаймы? Күптәнме инде? Күптән 20 апрельдән Марина күле Казанның Яңа Савин районында Короленко урамы янында урнашкан. Йортлар арасында ул ерактан әкияти урын сыман. Кышлар сайрый шушында ук балык тоталар. Кичен дә көндезен дә ял итәргә йөриләр. Шүпләрне кемнәр ташлый? Ну, ташлыйлар вот рыбаки, да, аннары кешеләр монда йөриләр, молодые люди. Ни өчен күлне шүп савытларын чистартмыйлар соң? Күлнең язмышына битараф булмаучылар төркеме чаң суга каягына мөрәҗәгать итми. Нет, неоднократно писали. Берничә тапкыр халык контрольне яздык. Хакимият вәкилләренә дә мөрәҗәгать иттек, ләкин бернинди үзгәреш тә юк. Иң кызыгы менә шушы ташланды хәлгә җиткән күл Казанның авиатөзелеш һәм Яңа Савин районы хакимияте бинасы янәшәсендә урнашкан. Ләкин монда утыручы түрәләр күрәмсең, аларның эшләре бик күп, бик мәшгульдер. Шуңа да булар аяк астында гына яткан проблемаларны күрергә вакытлары җитмидер дигән фикер килә. Казан мэриясында Марина күле өчен җаваплы оешма дип СМУ 88 төзелеш компаниясына әйттеләр. Алар менә шушы күл янында йорт төзи. Янәсе алар яшеллекне тәртиптә тотарга тиеш. Без СМУ 88 оешмасына мөрәҗәгать иттек, ләкин монда башка фикер әйттеләр. Ну, формулировка о том, что исполком поручил убираться, она не совсем верна. Шәһәр хакимиятенең күлне без чистартырга тиеш дигән сүзләре бик үк дөрес түгел. Без монда йорт салырга тотынганда күлнең ташланды хәлдә булуын күреп төзекләндерергә булдык. Инде май азагында өмә оештырачакбыз. Ни өчен моңа кадәр чистартмадыкмы? Без күл чистарту хезмәте түгел. Ягъни Марина күлен тәртиптә тотар өчен закон нигезендә бер җаваплы оешмада юк булып чыга. Экологлар монда шәһәр түрәләре җаваплы ди. Бу очрак буенча инде Яңа Савин һәм Авиастрой районының администрациясыга хәбәр ителде. Шул исәптән алар киләсе 2-3 көндә шушы нарушениене юк итү һәм калдыкларны чыгару эшен алып барабыз дип мөрәҗәгать иттеләр. Бу очракта вазифа изатларга 10 меңнән 30 мең сумга кадәр штраф яный. Бу теманы без күзәтеп барабыз. Айза Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Константин Бушуев, Яңа Гасыр каналы. Узган 2 көндә һава температурасы 100 ел күзәтелмәгән рекорд куйды. Бигесе булганлыктан су өсте инде шактый җылынган. Әмма халыкның кыйнып суынып алу теләге аяныч тәмамланырга мөмкин. Чөнки су төбедә су сыйфаты да әлегә тикшерелмәгән. Пляж сезоны 1 июньдә генә ачыла. Ни өчен алдан әзерләнмиләр соң? Безнең репортаж. Пока нет.
Пока, я думаю, холодная вода. Опасно. Елизавета Молчалина Локомотив пляжына кызынырга килгән. Суга керергә ярамый салкын. Ә менә бу кызлар 13-нче майгына булуга карамастан кыйну сезонын ачкан инде. Погода отличная, вода грязная, но теплая. А вот пляжный сезон еще не открыт, да и спасателей нет. Не боитесь, что вот что случится? Но мы далеко не уходим. Здесь, на бережку. Боимся, но жарко. Дербышка, конечно, лучше. Узган ялларда һава температурасы рекорд куйды. 11 май 31-га кадәр җитсә, 12 майда 30,5 градус эссе иде. Соңгы тапкыр мондый хәл 1921 елда күзәтелгән. Халыкның кыйнырга теләве табигый хәл, әмма бу аяныч тәмамланырга мөмкин. Чөнки суның өсте генә җылы, асты 10-15 градус кына. 9 май Долгое күленә килгән 16 яшьлек егетнең гомерен саклап кала алмыйлар. Әмма кыйынучылар әлегә сирәк, чөнки суга хәтта керергә дә чиркангыч күргәнегезчә пляжларда әле җыештыра башламаганнар. Шунда ук бүрәнәләр, шунда ук пластик шешәләр, Казан мэриясендә әйтүләренчә, бу эшләрне башларга әлегә иртә. Кымлыкларны 20 майдан соң гына чистарта башлыйлар. Җаваплы оешмалар водолазлар чакыртып, су төбен тикшертергә һәм акт төзеп дәүләт инспекциясенә җибәргә тиеш була. Киләсе атнадан 20 майдан освещение үткәрә башлыйбыз. То есть бу безнең ел ахырында ук 18 елның декабрь аенда ук транспорт прокуратура белән расланган план буенча үткәрелә. И без бу эшне беренче июньгә кадәр тәмамлап, барлык пляжларны да кабул итеп алырга тиешбез. 1 июньнән Казанда 8 рәсми кыйну урыны ачылачак. Әзерлек эшләренә бер атна калып бара, ә су буйлары карарлык түгел. Президент бу мәсьәләгә әле узган елны ук игътибарны арттырырга кушса да. Уже сегодня надо думать, каким образом следующий купальный сезон там и безопасность, и все. Вот в части патрулирования и таких предупредительных мероприятий. Думаю, не успеют. Потому что даже нет никакой работы. Посмотрите. Здесь даже никто не собирается готовиться. Кыйнырга ярамагач ник ул пляжларны япмыйлар. Кыйнырга ярамый дигән элмә такталарда күренми. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Казанның Юдино бистәсендә туфракка нефтле сыйыкчы агып ята. Бу хәл турында Гадәттән тыш хәлләр министрлыгына хәбәр итәләр. Сыйыклык Идел буе урамында урнаштырылган металл савытлардан агып яткан. Туфракның зарарланган мәйданы 150 квадрат метрга җитә. Экологик лаборатория хезмәткәрләре туфракны да сыйыкчаны да анализга ала. Хәзерге вакытта ул савытларның хуҗасы һәм бу хәлне китереп чыгарган сәбәпләр ачыклана. Лоишлыларга газлы атака. Районның тавык фермасы Татарстан һавасын ничек боза, кемнәр тизәк исе иснәп яшәргә мәҗбүр. Бу хактагы язманы Реальное время интернет басмасыннан укыгыз. Тарихта мәңгелек түгел. Татарстанда тагын бер мәдәни һәйкәл юкка чыкты. Тик бу чиракта үзеннән үзе түгел, аны техника белән җимерәләр. Бу Чистайда Бөек Ватан сугышы елларында рус язучысы Константин Федин яшәгән йорт. Бина республиканың мәдәни мирас һәйкәлләре исемлегендә була. Демәк, аны сүтү закон буенча тыела. Тик ни өчен бу чиракта хуҗа законга карап тормый? Фәрүзә Мәҗитова. Заманында Константин Федин яшәгән йорт Чистайның Галактионов белән Бутлерова урамнары кисешкән урында урнашкан була. Бүген монда хәрабәләр генә калган. Бер атна элек тарих һәйкәлен җир белән тигезлиләр, ә тирәсен калай рәшәткәләр белән әйләндереп алганнар. Эштә бушлык һәм тынлык. Күрше-күлән бу урында музей булыр дип өметләнә. Тик экскаватор килеп борынгы бинага кагылгач кына өмет өзелә. Последнее время Бу йорт озак еллар буш торды. Моңарча анда Петр исемле кеше яшәде. Ул эшәргә ярата иде, йортны карамады. Узган гасырның 20-нче елларында төзелгән йорт хәзер фотоларда гына калды. 1941-дән 43-нче елга кадәр анда Константин Федин яши. Күпчелеккә яхшы таныш «Испытание чувств» әсәрен ул монда иҗат иткән. Бу фотоларны йортның яңа хуҗасы җимерер алдыннан истәлеккә төшереп калган. Миңа җимерергә ярамаганлык турында беркем дә әйтмәде. Бәлки алданрак әйткән булсалар, шәһәр йортны сатып алып музей ясаган булыр иде. Мин бит аны музей өчен сатып алмадым. Ә Чистай музей тыелугы хезмәткәрләре киресен әйтә. Узган елның көзендә йортны сатып алгач та хуҗасын кисәттек диләр. С 2002 года 2002 елдан бу йорт мәдәни мирас һәйкәлләре исемлегендә. Хуҗасын без махсус чакыртып кисәттек. Бина иске булуга карамастан, аны сүтәргә ярамавын әйттек. Әгәр сүтәргә теләгегез булса, аны махсус оешмалар аша килештерү кирәген дә бәян иттек. Без бүген кадастр палатасына да бардык. Тик монда бинаның махсус статусын күрсәтүче документларның үзләрендә булмавын әйтәләр. Ә йорт диварларында бу статус элмә тактага язылган була. Соңрак ул язуда югала. Шулай да халык аның тарихи һәйкәл булуын яхшы белгән. Дом очень хороший. Күреп тордык, йорт яхшы иде, яшәргә була иде әле. Музей ясап яңарткан булсалар шунда. Бүген җимерелгән бина урынына мәдәни мирас корылмаларын саклау буенча республика комитеты әгъзалары да килде. Бу закон бузу диләр. Комитетом будет в отношении собственника
возбуждено. Комитет әлеге җирнең хуҗасына карата тарихи һәйкәлләрне юкка чыгару мәддәсе буенча җинаять эше кузгатачак. Судка бирәчәкбез. Закон буенча тарих һәйкәлләрен җимерүчеләргә 3 миллион сумга кадәр штраф яный. Ә моны аңлаган йорт хуҗасы хәзер бинаны элеккечә итеп торгызырга вәгъдә итә. Чистойдан Фәйрүзә Мәҗитова, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруның төп чыгарылышын карыйсыз алдағы минутларда. Татарстанда диспансеризация узу тәртибе үзгәрә. Диспансеризацияның яңа кагыйдәләрен Рания Абдрахманова белә. Аның иң зур теләге аякка басу. Мечта шул акча җыеп инде шул клиникага ятып карарга. Автокатастрофада зыян күргән Руслан Әхмәтшинга ничек ярдәм итеп була? Шулпан Касымов репортажында. Үзләре дә сөйләделәр, сайлаучыларның сорауларына да җавап бирделәр. Бердәм Россия партиясе Татарстан дәүләт советына сайлау алдыннан үз рәтләрендә алдан тавыш бирү өчен халык белән очрашуны дәвам итә. Бүген ул Кама аланында узды. Бүген монда Руслан Гыйзатуллин, Разил Вәлиев, Гөлшат Нигъмәтуллин һәм Алсу Тархановалар килде. Аларның һәрберсенә 3 минут вакыт бирелә, сорауларга тагын 7 минут. Очрашуга килгән халыкны төрле өлкәдәге сораулар борчый. Әйтик, Руслан Гыйзатуллинның эше белән дә буш вакытын ничек уздыру белән дә кызыксындылар. Работать вместе с вами и работать для вас. Мы сможем достигнуть больших результатов. Сама по себе группа ТАИФ – это социально ориентированная компания. К слову сказать, по 2018 году мы оказали помощи на социальные проекты порядка 17 миллиардов рублей. Хәзер диспансеризацияны ел сайын узарга кирәк булачак. Яңалык агымдагы елның 2нче яртысыннан кертелә. Дөрес, ул халыкның бер өлешенә 40 яшьтән өлкәннәргә генә кагылачак. 39 яшькә кадәргеләр өчен элеккечә 3 елга бер генә тапкыр тикшерүне каралган. Бу хакта бүген Казан шәһәре мэриясендә сөйләштеләр. Авырлыкны, буйны, кан басымын үлчиләр, белгечләргә юллама язалар. Хәзер пациент иң беренче эш итеп, менә шушындый профилактика бүлеге кабинетына керә. Точно кирәк, потому что үзебезгә даже вакыт иногда җитми, карамыйбыз. Тагын бер үзгәреш яшькә кагыла. Хәзер 18-39 яшь аралыгында булган кешеләр диспансеризацияны элеккечә 3 елга бер тапкыр уза. 40 яшьтән өлкәнрәкләр өчен хәзер бу процедура ел сайын оештырылачак. Введение ежегодной диспансеризации для населения. 40-тан узганнарга ел сайын диспансеризация узыруны кертү сәламәтлек саклау системасын яхшыртырга мөмкинлек бирәчәк. Әйтик, былтыр Казанда 170 меңнән артык кеше диспансеризация узган. 100 меңгә якын чир табылган, шуларның 10 меңе беренче тапкыр ачыкланган авырулар. Бу йөрәк-кан системасы, эндокрин системасы һәм аш кайнату органы чирләре. Вообще положительно, но из работы у меня нету времени. Илина Фәйзуллина кебек эш аркасында уза алмыйм диючеләр өчен Россия хезмәт кодексында аерым пункт бар. Анда кеше 3 елга бер тапкыр хезмәт хакын югалтмыйча диспансеризация узар өчен бер көн сорый ала дип язылган. Нет ничего дороже здоровья людей. Кешеләрнең сәламәтлегеннән дә кыйммәтрәк берни дә юк. Бу өстенлекле юнәлешләребезнең берсе. Диспансеризацияның беренче елларында кешеләр аңламыйды. Хәзер әкренләп яләшәләр. Диспансеризацияны шулай ук ел сайын Бөек Ватан сугышы ветераннары да уза. Бу исемлектә сугышта катнашучылар, сугыш инвалидлары, вафат булучыларның хатыннары, камалган Ленинградта яшәүчеләр һәм балигъ булмаган концлагерь әсирләре керә. Әлеге категориядәге кешеләргә гадәттә диспансеризацияны өйләренә барып уздыралар. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Иң зур хыялы аякка басу. Машина һәлакәтеннән соң 34 яшьлек Руслан Әхмәтшин 3 ел инде урын үстендә. Татарстанда тернәкләндерү үзәкләрендә дәваланса да алга китеш сизелми. Егеткә танышлары Барселона клиникасында тернәкләнү мөмкинлеге турында сөйли. Руслан әлеге клиникага кирәк булган документлар җибәрә, алар аңа ярдәм итәргә ышандыра. Моның өчен 5 миллион сумнан артык акча кирәк. Кичә температурасы күтәрелеп бик каты авырды, ди Русланның әнисе Нурия ханым. Ичмасам коляскага утырып үзе хәрәкәт итәргә, куллары белән тотып ашарга өйрәнсә дә рәхмәтле булыр идек, ди әнисе. Без бит күмерлек түгел, без бит кортлары баштан чигешкә җитәбез бит инде. Ул хотя бы ягына басып калса безгә бит җиңелрәк булыр иде. Руслан моннан 3 ел элек Казаннан авылына кайтканда машинасы белән аварияга очрый. Умыртка баганасы җәрәхәтләнә, кабыргалары сына. Шул көннән урын өстендә. Руслан дуслары белән интернет аша аралаша. Әнисе уңайлы булсын өчен аның бармагын шулай җайлый. Хәлакәт вакытында Русланның уң кулының нервлары кысыла. Авыртуына түзәр әмәл юк, ди егет. Дарулар кыйммәт, эшесенең пенсиясе гына җитми. Туйдым инде, туйдым, 3 ел ятам. Хыял инде
аякка басырга, шул клиникага барырга инде. Русланның аякка басу теләге шул кадар зур ки, ул интернет челтәре аша Испаниядә терлекләнеп кайткан егет белән таныша. Барселона табиблары анда өмет уята. Телефон һәм банк картасы номерларын сез экраннарда күрәсез. 5 миллионнан артык акча керек. Бізге пенсия ерле бір акчаны бір кайында табамыз. Булышасың, пожалуйста. Безнең каналда күрсәтелгән язмышлар тамашачыларны битараф калдырмый. Алар ярдәме белән Бөгелмә районында яшәүче Артур Саврандеевны тернәкләндерүгә 125 мең акча җыелды. Ул тумыштан церебраль паралич белән интегә. Аделина Абдуллина хәзерге вакытта Германиядә дәвалана. Анда лейкозның авыр формасы. Алексеевск районыннан Чулпан Касыймова, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Балет дөньясындагы иң атаклы биюче Рудольф Нуриев һәйкәленә чәчәкләр китерделәр. Бүген Казанда аның исемен йөртүче фестиваль ачыла. Ул башланганчы Җәлил исемендәге опера һәм балет театры артистлары, җитәкчелек һәм аның җатына битараф булмаган хезмәткәрләр һәйкәле янына барды. Башкалада милләттәшебез Рудольф Нуриевка сын узган елның ноябрь аенда ачылган иде. Аның авторы танылган рәссам Зураб Церетели. Театр әһелләре фестиваль алдыннан бу күркәм чарага әверелер дип көтә. Нуриев халыкара фестивале инде 32-нче тапкыр уза. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында дөнья күләм йолдызларын күрү өчен билетлар берничә ай алдан ук алып бетерелә. Бүген һәм иртәгә сәхнәдә Корсар балеты, тамашачы Жизель, Шүрәле, Спартак, Ромео һәм Джульетта кебек танылган әсәрләрендә күрә алачак. Республиканың Буа районы дөньядагы милли театрларның уртак сәхнәсенә әйләнде. Майның 11-ннән 20-сенә кадәр халыкара фестиваль узамында. Россия төбәкләре артистлары планетаның 30 коллективтан хезмәттәшләре белән тәҗрибә уртаклашачак. Җылы май кичендәге ачылыш тантанасыннан Ради Гыймаев. Сәнгать сөючеләр күреп күнеккән кызыл келәмне бу фестивальдә милли киемле кызлар егетләр тулыландыра. Башкача мөмкин дә түгел, халыкара фестиваль кунаклары Татарстанның милләтләр дуслыгы үрнәге икәнен белеп китәргә тиешләр. Дөнья артистлары Буа әңгәмәләр мәйданы дигән очрашуга җыелды бит. Буада Казакстан көннәре дә гөрләп узды. Аларның алдынгы театр коллективлары 3 спектакль тәкъдим итә. Көп рәхмәтне әйтәбез. Бундай фестиваль әрине бу халыкаралык деңгейдәге фестиваль әрине безләр өчен үлкен мирам, безләр өчен байрам. Россия һәм чит илләр делегатлары 30 труппаны тәкъдим итәләр. Үз илләреннән еракта китмәгәннәр кебек. Күбесенең Татарстанда вәкиллеге бар, үз телләрендә сәламлиләр. Татарстандагы консуллыкка инде дистә, әмма мин Буа җирендә әле беренче тапкыр гына. Мондый чаралар бездә дә яшь уза, әмма мондагысы аерым рухлы дип фикерләре белән бүлеште Шәфәгать Мәләкетдин. Буа районы милли театрларның халыкара уртак сәхнәсенә әле 3нче тапкыр гына үрелә. Экспертлар әйтүенчә, мондый зур чаралар нибары 8 елдан соң гына тиешле бер калыпка салына, әмма Татарстан җирендәгесе үзгә булып чыккан. Беренче фестиваль ясаганда безнең бердән-бер Казакстаннан бер театр килде. Хәзер Төркия, Швеция, Эстония, Сербия, Молдова, Үзбәкстан, Казакстаннан 3 театр. Бит Калмык, Якут, Мәскәүдән, Гальцев килеп Питердан. Заллар да буш дип зарланмыйлар. Катнашучылар янында гади тамашачы да бихисап. Беренчеләре үзара иҗади сәләтен чарласа, соңгылары төрле халыклар мәдәнияты белән якыннан танышып, күңел рәхәтлеге алып таралышалар. Артистларның шулай әңгәмә корулары 10 көнгә сузыла. Татарстанның Буа районыннан Ради Гыймаев, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Спортта нинди яңалыклар бар? Татарстан автоузышчысы Тимур Тимирҗанов дөнья күләмендәге ярышта бик зур уңышка иреште. Россиялеләрнең моңа кадәр мондый дәрәҗәдәге казанышка ирешә алганнар юк иде. Тәбрик итәбез. Спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Яңа гасыр каналында гына калабыз. Шаян ТВ, Домруда 32, МТСта 558, цифрлы мультиплекста 26, Таттелекомда 23 каналда, өйдә, юлда, онлайн режимда. Шаян ТВ һәр кайда. Российский исламский институт объявляет прием по следующим направлениям: журналистика, лингвистика, экономика, теология. И вы скажете: я вижу. В этом месяце хирургия катаракты 29 500 рублей. Клиника «Третий глаз» 202-202-8. Автоцентр марка Nissan празднует день рождения и объявляет месяц максимальных скидок. Успей забрать свой Nissan на главной распродаже года. Звони 4 пятерки 3 единицы. ЖК «Акварели» 17 минут от Казани. Современные квартиры, чистовая отделка от 1 миллиона 200 тысяч. «Акварели», здравствуйте. 248 72 00. Живи ярко, живи в акварелях.
Приглашаем в город Уфа на Российский нефтегазохимический форум и международную выставку «Газнефть-технологии». 400 компаний России и зарубежных стран. Ведущие эксперты. 21-24 мая. ВДНХ Экспо Уфа. Да, японский автомобиль. Да, по цене отечественного. Да, в автоцентре «Марка». Познайте японское качество Datsun с максимальной выгодой. Звоните 4 пятерки 3 семерки. Автомобиль спортындағы тарихи жеңу. Татарстан узыршысы Тимур Тимиржанов ралли-кросс бойынша дүния чемпионатының Бельгияда узган 3-ші табында шундай уңышқа ерішті. Татарстан автоузыршысы Тимур Тимиржанов ралли-кросс бойынша дүния чемпионатының 3-ші табында жеңу яулады. Сойлабол ярышларында Тимур Тимиржанов 5-ші орында иде. Ярым финалда ул 2-ші нәтиже күрсәтте. Финалда барлык көндәшләрен артта калдырып финишка 1-ші килеп җитте. Моннан тыш Татарстанның тагын бер узырчысы Айдар Нуриев Бельгияда узучы Европа чемпионатының 2-ші табында җиңү яулады. Очень долго шли к победе. Действительно, потратили. Бу җиңүгә без бик озак әзерләндек. Күп көч һәм вакыт сарыф итәргә туры килде. 2 ел вакыт китте. Пилот буларак үземне яңача ачырга тырыштым. Автомобиль спортындагы зур җиңүләр нәкъ менә картингтан башлана. Бойлар сабасында әлегетер буенча республика күләмендәге ярышлар үтте. Анда Татарстанның гына түгел, Россиянең башка төбәкләреннән дә тизлек яратучылар җыелган иде. Корку хисе һәм дулкынлану юк, алар бик яшь булса да үзләрен руль артында ышанычлы хис итә. Алмаз өчен картинг кайчандыр хыял гына булган, бүген ул җиңүгә дәгъва кыла. В детстве это понравилось, у меня друзья ходили, и мне тоже захотелось. Трассаның гомуми озынлыгы 1600 метр, монда кискен борылышлар узышны тагын да мавыктыргычрак итә. Кем өчендер картинг мавыгы булса, күпләр өчен автоспортка беренче адым булып тора. Ул ярыш өчен генә түгел, тормышта да бик файдалы. Мы сегодня детей учим техники. Балаларны техник белән идарә итәргә һәм лидер булырга өйрәтәбез. Спорт ул физик яктан түгел, рухи яктан да кешене чыныктыра, тырышырга, алга омтылырга кирәк. Аргамак картодромында берничә төрдә осталыкларын күрсәттеләр. Әлеге спорт чарасы Россия автомобиль спорты федерациясе календарына кертелгән. Җиңүче исеме өчен 200 артык катнашчы дәгъва кылды. Будапештта Халыкара йөзү федерациясының 2-нче этаптагы ярышлары үтте. Россия җыелма команд составында Татарстан егет Александр Красных таш чыгыш ясады һәм призлы урынга күтәрелде. Бөгелмә спортчысы 200 метрга ирекле стиль белән йөзүдә 1 минут 46 секунд нәтиҗә күрсәтте һәм пьедесталның 2-нче баскычына урнашты. 400 метрга ирекле стиль белән йөзүдә ул финишка 3-нче килеп җитте. Ярышларда Олимпия уеннары чемпионнары һәм призерлар дөнья рекордын башкаручылар да чыгыш ясый. Александр Красных белән Вероника Андрусенко июль айында Кореяда узачак судагы спорт төрләре буенча дөнья чемпионатында чыгыш ясарга әзерләнә. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышның иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Daniel Master компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Daniel Master сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 20-нче йорт, телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта болытлы һава, температура 30 градус. Республикабызның кайбер районнарында боз явачак. Урыны белән яшен көтелә, яшен вакытында көчле җил. Төньяк чыгышта да һава шартлары бераз үзгәрә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Менделе-Менделеевскида болытлы һәм явым-төшемле булачак. Чәршәмбе көнне температура төшә башлый һәм алдагы көннәрдә суыта дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта да яңгыр болыты урап үтми. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә болытлы һава, температура үзгәрми. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Ялмәт, Мамадышта явым-төшемнәр көтелми. Температура шулай 30 градус. Халык сынамышларына ышансак, яз яңгырлы булса, җәй салкын булыр диләр. Димәк, алда җылы җәй көтә дип ышанасы килә. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Остеохондроз, бүсер, протрузия, умыртка баганасы авырулары бик күп кыенлыклар китерергә мөмкин. Моннан чыгу юлы бар. Доктор Оз клиникасының заманча технологияләре һәм белгечләре бу проблемаларны авыртусыз һәм операциясез хәл итәргә ярдәм итәчәк. Доктор Озка язылыгыз.
Вы постоянно смотрите в монитор. В глазах песок и жжение. Инновационный комплекс «Оптимак» защитит сетчатку глаза от вредного излучения. «Оптимак». Смотри на мир легко. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Биотек компаниясе төркеменең күзне саклау һәм яхшырту өчен булдырылган Оптимак инновацион комплексы. Оптимак дөньяга җиңел кара. Башкалабыз Казанда көн болыты булачак. Явым-төшемнәр көтелми. Температура 30 градуска кадәр. Көньяктан талган җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 47%. Җирнең магнит кара тыныч. Казанның чәчәк үстерүчеләре 14 һәм 15 май көннәрендә химиклар сараена чәчәк ярминкәсенә чакыра. Иртәнге 10-нан кичке 6-га кадәр утырту материаллары белән бер рәттән белгечләр консультациясендә алырга мөмкин булачак.